Бүгін тапшыруға келген қонағыбыз студияға келіп кіру білән менің көңіліме жер юллары келді. Халқыбызның яратқан бұрынғы жерларының бірсі. Үсіп жеткәш шет елдерде ерте бізні язмышлар. Шунда жер бар бит біздің? Бар. Бүгінгі қонағыбыз шыннан да шет елдерде ғұмыр етсе де, һәр дайым өзінің тарихи ватанына қайтып йөри. Һәм менә шушы қайтқан арада инде біз мөмкинлектән файдаланып, аны бүгін қонаққа дәштік. Исәнмесез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз бик тә үзенчәлекле шәхес. Ул композитор, ул философия фәннәре кандидаты, ул Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе. Бүгенге көндә Америка Кушма Штатларында яшәүче якташыбыз, безнең милләттәшебез Мәхсүдә ханым Шәмсетдинова бездә кунакта. Исәнмесез. Исәнмесез, Замира, исәнмесез. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Әлемне уйлап утырдым, без сезнең белән моннан бер 15, бәлкем 17 еллык булды микән мәдәният дөньясында дигән тапшыру кысаларында очрашканыбыз бар иде инде. Күпме сулар аккан, ә сез бер дә үзгәрмәгәнсез чыннан да. Юк, чыннан да бер дә үзгәрмәгәнсез. Яшьләр комплимент әйтә белә инде. Юк, комплимент түгел, мин сезгә чынлап әйтәм. Инде хәзер мин шушындый зур аудиторияга чыгып алдашып утырыйм менә инде. Мин сезгә чын дөресен әйтәм. Сезне күзәтеп баручы, сезне белүче тамашачылар да минем белән килешәләрдер дип уйлыйм. Мәсүдә ханым, шыннан да, сіз бит инде безнең шет илдә яшәүче милләттәшебез, алай гына да түгел, исемегез искә төшкән сайын мин үзем шәхсән инде бер горурлык белән сезне искә алам. Шушы теге вакыттагы очрашуымны да үзем искә алам әле. Һәм бүгенге көндә сезне нинди җилләр кайтарды тарихи ватаныбызга? Мин һәр елны кайтам, чөнки тарихи ватан минем Башкортстан. Башкортстанда мин тудым. 11 яшькә хәтле анда яшәгәч, мин әнинең сеңлесе Казакстанга алып китте. Ярдәм итәргә безнең әти вафат булгач, без 4 бала ятим калдык. Шул 4 баланы җиңелрәк булыр сиңа дип инде алып китте мине Нафига апам. Һәм дә мин Карагандада укыдым, анда музыка. Казакстанга китте. Казакстанда. Менә Карагандага барып җиткәнче, менә шушы балачагызга бераз гына тукталып үтик әле. Әтиегез ни сәбәпле сезнең китеп барды? Әтиебез безнең вафат булды, ул тумыштан йөрәк шире белән. Әмма үзе бик атаклы табиб иде. Аның янына хәтта рак ширләрен терелтергә киләләр иде. Менә шундый хатирәләр мин аның яздым үзебезнең авылда. Мин бер балачакта бит инде теге атка атланып йөргән кебек таякка атланып йөриләр. Шул таякка атланып йөргән баланың күзе килеп чыккан. Шунда күрше апа күреп алып, шул күзен тотып, малайына күтәреп, минем әти янына алып барган. Шул әтием мине, без әтәй дибез. Әтәйем утырткан шушы күзне, һәм дә шул хатирәләрне сораганда шул абый мине җылап сөйләде. Менә ди 40 ел ди бухгалтер булып эшләдем ди, шул күзем белән ди. Шуннан соң менә ул ветеран инде. Уфага баргач, күз врачында диспансеризация үткәндә әйткәннәр, сезнең нәрсә бер ничектер җәрәхәтләндеме әллә нигез күзегез. Шуннан әтәем турында сөйләп биргән. Ул әйткәннәр инде, ул дахи кеше булган. Булай итеп хәзерге бик модерн аппаратураларда шулай итеп күзне утыртып булмый. Ул бит инде күзе чыккан булган, кулга төшкән булган. Шулай аннан соң ул рак ширеннән инәем белән алар бал кортлары караганнар. Һәм бал кортларының, иң яшь бал кортларының балы белән алар дәвалаганнар кешене. Аның турында инде авыл кешеләре сөйли, ул фәрештә иде. Худай Тәгалә безгә шундый әтиең кебек фәрештәләрне җибәрә. Үзе 38 яшендә вафат булса да, әлегә хәтле аның турында хатирәләр, менә аның вафатына инде 60 ничә миңа 60 еллар үткән инде аның вафатына. Аның теге Казакстан кайтканда, мин юлларны кайтканда, авылларга мин Шәмсел Ислам кызы дип шакысам, минем бөтен ишекләр ачыла иде. Хәзер инде ул балаларында безнең әтиебез, әниебез сезнең әтиегез тудырткан дигән, ул шундый дахи табиб булган. Инәем дә бик яхшы аңа булышкан, инәемнең белеме бик көчле иде. 10 класс кына битерсә дә, ул Габдулла Тукайны яттан белә иде, башыннан озагына хәтле. Һәм дә менә безнең халыкта бит инде сөйләмнәр бар. Ул Тукай сүзе белән генә чатнатып әйтә иде. Бөтен Тукай сүзе безнең өчен инде канун иде. Әнигез шулай табиб хезмәтен башкара. Инәем безнең бал кортлары карады. Әтәем вафат булгач, безне үстерергә кирәк.
тәйін біліп инде теге үзенең авыруын белгән, ул тумыштан йөрәк авыру белән туган. Ул вакытта, хәзерге вакытта аңа операция ясап, көйләп булыр иде. Ул вакытта андый төрле операциялар булмаган. Тәйім миңа инәемә ярдәм булыр дип китап алып биргән теге балкыртларын ничек карарга. Шул инәем, ул китап миндә әле, миндә сине имзеп ятканда имә торганмын, шул китапны йырткалаганмын, ул йырткалан ниләре белән. Ул бик кадерле китап инде, ул балкыртларын ничек карарга, әллә нинди китаплар булса да. Ул бик искиткеч җырчы иде. Ул татар көйләрен, башкорт көйләрен бик күп белә иде һәм Тукайны тагын кабатлыйм, Тукайны яттан белә иде, Хати Такташны яттан белә иде. Шуңа күрә безгә кичкенә чактан кирип калган ул менә милләтебезнең шундый дахи язучыларының дахи җырларыбызны безгә кертү. Шуңа мин уйлыйм, мин кайда гына булсам да инде мин бөтен җирдә бит инде кая гына барсам да фольклор җыям, җырларны, әйтемнәрне, һәм дә шул вакытта мин инәемнең тавышын эзлим. Кайдадыр монда шаткы килеп калды, мондадыр ничек аның күз карашын күрдем, аның күзләре яшел иде. Яшел күзле кешеләрне күрсәм, әни төсе кебек инде. Мин бала чагага әти әнидән бөтен тәрбия керә. Бала чагага әни әти юнәлеш бирә. Миңа әтиемнең шундый көчле табып, шундый ихтирамлы кеше булганына карап, безгә ялгышлык ясарга ярамый. Менә әтигез вафат булгач, сезне Казакъстанга алып киткәннәр. Сезгә ничә яшь була ул вакытта? 10 яшь. 10 яшьлек бала әнисеннән аерылып китү, апа никадәр генә якын булса да, игътибарлы булса да, ул бит әни бит инде ул. Сагына идегезме менә кайтасы килү? Сагынырга вакыт юк иде. Чөнки мин ике сүз белә идем авылдан чыгып киткәндә русча. Улица, курица. Кайсы улица, кайсы курицасын инәем белмидер. Безнең шундый теге караңгы урман эчендә, Урал итәкләрендә качып калган авыл, бездә рус сүзе юк. Шуңа күрә мин инде Казакъстанга киткәч бер сүз дә белмичә, мине русча өйрәнергә кирәк, шул вакытта миңа музыка өйрәнергә кирәк. Минем инде теге туган якларыма утырып карап, сагынып утырырга вакытым булмады. Аннан соң минем шул әниемнең сеңлесе Нафига апа әни урынына алар алып киттеләр. Аның 3 малае бар иде, балалар карарга дип алып китте. Теге булышырсың дип алып китте. Мин ул малайлар белән сугыша идем. Шул сугышканга күрә мине итеп куйдылар интернатка. Интернатка без барырга тиеш идек. Мин үскәндә үк бик зур идем. Спорт мәктәбенә. Без анда ялгыш чыктык. Спорт мәктәбенә чыгар урынына без музыка мәктәбенә чыктык. Музыка мәктәбендә шул көнне имтихан бара иде. Анда җырларга кирәк. Мин бер җыр белмим русча. Мин белә идем гимн Советского Союза. Чөнки безнең караңгы гына авыл булса, Пишмакта кичкенә радио бар иде. Һәр иртә гимн Советского Союза белән башлана иде. Шул җыр белән Нафига апа әйтте. Менә алмый карасыннар, син бит гимнны җырладың дип. Ул ялгыш булмаган инде, язмыш булган инде бу сезнең шушы музыка мәктәбенә барып керүегез. Дөнья бөтен нәрсә, тәкъдир бөтен нәрсә язмыш. Аны ялгыш нәрсә юк кешедә. Һәрбер кеше үзенең язмышын yazılgan takdirden bara. Аны менә мин ялгыш ясадым дип әйтә алмый ул. Чөнки инде күптән дөнья Аллаһ Тәгалә тарафыннан ул инде язылып куелган. Безгә аны әйтеп булмый, без ялгыштым дип. Ялгышмадык. Сез чөнки белә башында әйткән идегез, мин физкультурныйга барырга тиеш идем. Ялгыш музыка мәктәбе булган. Шул сүзгә генә бәйләнеп әйтүем ялгыш булмаган, язмыш булган инде ул дип. Зур әйтеп фәлсәфи яктан китереп чыгарсак, аны әлбәттә без ялгыш һәм язмыш сүзләрен анализлап без утыра алабыз. Монда мин әйтмәкче булам, мин үземчә теге фәлсәфи яктан караганда безнең ялгышларыбыз үзебезнең тарафыннан эшләнгән. Ялгышларыбыз язмышка килеп терәлә ул. Тәкъдир дигән нәрсә без инде чиктеп әйтеп бу дөньяга килгәнбез икән, безгә инде алдан ук язылып куелган ниләр күрәсебез. Менә Казакъстанга килгәч, димәк, сез музыка мәктәбен тәмамладыгыз. Шунда мәктәпне тәмамладыгыз. Икесе дә бергә. Соңрак сезне язмышлар кайларга алып китте? Музыка колледж дип атала. Музыкаль училище дип атала. Язмышлар кая алып китсен? Менә бит Казанда утырам. Казанга алып килде.
Асқыннан соң. Юк, Қазақстаннан соң. Қазақстаннан да келмей. Асқын деп әйтуім, чөнки біз әйтмекші өттік, Масуда ханым, ол Башқұртстанның Асқын районында туып-өскен, Қышлау елға ауылында бітем, елғышмасам. Мен де биографияға көз салған едім, шыннан шығып айтам. Ол яқлар енді бекірек те матур, қойы орманлы матур яқлар алар. Һәм инде демәк Қазақстаннан сіз Қазанға кайттыгыз. Қазанға келуінің сәбәбі біздің соңғы мектепте композиторлыққа үйрете башладылар. Шунда мен 4 кішкене генә күй яздым. Композиторның нәрсе екенін де білмейдім. Келдім, меңа Сара Садыкова келген еді. Вақытында Карагандаға Талғат Ахметов білан. Мен енді кіріп, аның білән танышып, мен татармын деп, ол дейк Қазанға кел, ярамын етем, келем, өзімде тұрырсың, ярамын етем, өзіңде тұрырмын деп, Сарапа мені шақырды. Hem de келгеш, Мирсайет Яруллин мені консерваторияға алып кірді, менің музыканы Нәжип Гаязович Жиханов қарағаш, консерваторияға айтты, экзаменсіз алабыз. Мен аны білем неге алғанын. Чөнки менің музыкада бүтін түркі халықларының мұңы тупланған. Мен Башқұртстанда өстім, мен Башқұртстанда тудым, мен Қазақстанда өстім, мен татармын. Hem de шул инде генотип, код буларак менде ул бүтін мұң біздің халықныкы тупланған. Шуңа күрә Жиханов менімше ул сизді менде шундый бик тирән халқыбызда булган мұң тұрғанын. Мен тек профессионал булмасам да. Шунда ул консерваторияда оқып, анан соң фәлсәфи фәннәре кандидаты фәлсәфә. Аны да инде Йолдыз Исәмбәт миңа әйтте. Былай да гомер үтә, тегеләй дә гомер үтә. Эшлә диссертация дип мен ул диссертацияга башладым. Һәм Санкт-Петербургта мен диссертацияны якладым. Мен аның белән бик горурланам. Чөнки мен ничек дип әйтим, дөньяда бер композитордыр татар халкында фәлсәфә фәннәре кандидаты. Андый югары фәнни статус алу өчен ул укуганы әзбит әле, ул синең сәләтең дә булырга тиеш. Генотип дигән әйбер әйттегез бит әле, сез аны моңга карата әйттегез, әйме? Ләкин үзеңдә табигатьтән бирелгән ул сәләт тә булырга тиеш. Шул очракта гына миңа кылсаң да югары статуска ия булырга мөмкин. Әйтелә, шул бит 99% кеше хезмәт итәргә тиеш. Бар халыкта, бар кешедә һәрбер бала туа талант белән. Менә нигәдер ул шул талантын күрсәтер ягына китми, икенче юлга китә. Анда матуррагындадыр, акчадыр дип, әйме, андадыр. Әмма син үзеңдә инде ул сәләтне сизсәң, ул үлгәндә кабер йөзеннән кабердә бу дөньяны мәгънәле итеп яшәдем. Мин мәгънәсез булмадым. Чөнки миңа инде Ходай Тәгаләдән, әнидән, әтидән инде гомер бирелгән икән. Мин ул гомерне ничектер халыкка иҗат итеп, халыкка аның матурлыгын аңлатып, халык белән аның йөрәгенә булган, йөрәгендә үзендәге булган матурлыкны ачып салып, аңа кире бирү. Менә мәсәлән, мин авылларда йөримен, кайсы авылдадыр инде шушы Татарстанда. Җыйдым. Бер көне буе, аннан соң клубта мин аларга чыгарып салдым, сөйләдем. Шуннан бер бабай әйтте, "Карар, без бик матур кешеләр иткәнбез", дип инде авыл кешеләре. Авыл кешеләре, татар кешеләре кайвакытлары, алар сизми дә, уйламый да. Чөнки дөнья мәшәкатьләре тигесен, монсын, бар бит инде безнең бер антрополог. Авыл кешенең җәмгыяте 150 кешедән артырга түгел ди. Менә безнең авылларда, минем авыл 150 кеше. Минем киленнең авылы 170 кешедер. 200-дән арткан авыл зорая башлый, ул мәгънәсен битерә башлый. Карасына кызыгай бит. 150 кеше безгә җитә. Менә мәсәлән авылга кайтасың, теге эшнең бу ишендагы нәрсә булганын белә кеше. Аларның элемтәләр көчле. Аның күйгә чыкмыйсың, алар безгә туганнар. Аларның гаиләсендә аурулар бар. Теге 7 буынга хәтле шундый бит санаулар бар. Хәзер бит инде без белмибез, кемгә күйгә чыга, кем ничек күйгә чыга. Biz bilmiyimiz nindi kişilerinde ağrı var. Ağrılarını ana arttırırgama. Şununda bit indi bizning millet her vakit bütünüsün күзәтә барган. Менә безнең әтәем әйтәйди, инәем дә әтәем дә әйтәйди. Яклар алдыннан һәрбер әгъзаңа рәхмәт әйт. Аякларым сез йөрдегез, рәхмәт. Күзләрем дөньяны күрсәттегез. Авызым сез минем өчен ризык алдыгыз. Минем бурыным һәр кичне шулай итеп
рәхмәт әйтергә, ул инде шул дугаларың кебек, бисмиллаларың кебек үстәнең ул бу бит инде Ходай Тәгаләдән бирелгән безнең тәнебез бердән-бер, ул тәнебез без ялангач киләбез, ялангач китәбез бу дөньядан. Шуңа күрә аңа бер туктаусыз рәхмәт әйтергә кирәк. Чөнки нәрсәдер авырта башласа, мәсәлән, баш авырта башласа, димәк, нәрсәдер без эшләмәгәнбез ул. Димәк, без ниндидер бәлки күп итеп шикәр ашаганбыздыр, камыр ашаганбыздыр, йөрмәгәнбездер аякларыбызны, кан дөрес йөрми башлагандыр. Күзләребез авырый башласа, димәк, нәрсәдер эшләгәнбез, без бик диккатле булырга тиеш. Без менә үзебезгә бирелгән шушы гәүдәбезгә. Шуңа күрә дә ул игътибарлы булу. Менә мин һәрвакыт әйтәм балаларга, безгә бит бисмилла дигән сүзне без әйтәбез, безгә шулай дип әйтергә кушканнар, без әйтә торабыз, әйме? Ачынында мин аны анализладым. Менә, мәсәлән, тик торганда кеше егылып китә, аягын сындыра. Тик торганда ул бусагадан чыкканда, я тарелкаларын алганда, нәрсәдер менә, я ут бисмилла әйтсәк, ул бисмилла әйтә. Без бисмилланы әйткәндә, менә бисмиллаһир-рахманир-рахим дисең, бу үзеңә әйтәсең, мин шушында хәзер менә 2нче этажда төшәм хәзер баскычтан, монда баскычлар текә баскычлардан әкрен генә төшәргә кирәк, кулларым белән теге тотынып. Шуңа күрә бу бисмилла әйтүнең бик зур үзенең фәлсәфи мәгънәсе бар. Теге дини яктан гына түгел, Ходай Тәгалә ягыннан гына түгел, мин мөселман кешесе дип. Шул ук теге гөлләргә сөйләшкән кебек, син үзеңә үзең сөйләшәсең, син үзең белән сөйләшәсең һәм үзеңне бу шакта үзеңне теге диккатлап, мин исәнмен, мин барам, мин уң якка барам, аннан килеп чыгарга мөмкин машиналар. Ходаем Тәгаләм сакласын. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмилла безне яклый, саклый. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз, көтелгән кунагыбыз, мөхтәрәм кунагыбыз Мәгъсүдә ханым Шәмсетдинова. Мәгъсүдә ханым, без сезнең белән бик кызыкланган алып барабыз шуннан да. Менә фәлсәфи, ни өчен бу булай, ни өчен бу тегеләй, аның бит инде үзенең бер мәгънәви аңлатмасы бар. Ни өчен шулай барлыкка килә. Менә шу рәхмәт әйтү дигәннән дә асылда бер фәлсәфә ята. Рәхмәтле булу. Кешеләргә сине әйләндереп алган мөхиткә, җәмгыятькә рәхмәтле булу. Әгәр син рәхмәтле буласың икән, димәк, син аның әҗерен аласың дигән сүз. Шулай бит. Аны бит бер караганда әллә ни катлаулы түгел мәгънәсе. Чөнки мин әле менә 1-2 көнлек кенә бер һинд акылиясенең борынгы акылиясенең исемен әйтә алмыйм, чөнки бик катлаулы исеме. Аның сүзе бар. Кеше әгәр дә көненә bir 10 кешегә елмайса да, менә елмая икән, аның организмда барлыкка килә ниндидер теге бәхет гормоннары бүленеп чыга башлый икән елмаюдан. Һәм шул уйлый башлады. Ул бит чыннан да шулай. Елмайгач, ничектер кеше дә сиңа елмая. Сиңа елмайсалар да шулай. Бу бит инде бер рәхмәтле булуның бер төрө бит инде бу. Шулай ук асылында бер фәлсәфә ята. Сез килешәсезме? Мин кайткач, беренче ул бит инде Америкада бар халыкта елмай, аларның тешләре матур, тигез, аларның кичкенә балаларның инде теш чыга башлаганнан башлап, аларның тешләрен карыйлар. Монда иренәсең бит инде, теге кем арбасына утырсаң, шуның киен килисең, әйме. Мин дә кайткач елмая башладым. Шуннан соң миңа карадылар, дурак что ли диделәр. Монда кайткач. Безнең ул бездә, менә Россиядә гадәткә кирмәгән. Ул әгәр дә урам буйлап теге елмайып барсаң, син теге баш киткән диләр инде. 99-лы дияргә мөмкиннәр, караз, моның 70 шөрөпләре дип әйтергә мөмкиннәр. Юк ул бездә. Шуңа күрә бездәге чит халыклардагы булган, без елмаябыз, без гаиләгә килеп кергәч, безнең дәвәниләребезгә, әбиләребезгә, балаларыбызга, без үзебезнең менә социумда biz анда елмая алабыз, көлешә алабыз. Урамга чыгып, чынлап та теге елмайып йөрүнең мәгънәсе безнең Россиядә андый мәгънә юк. Анда сине шөрөбе бушаган нәрсәгә бу елмайып йөри. Чөнки ул күренә, безнең халыкта ул күренә, бу кеше бик каты үзенең уена баткан, һәм белә аның нинди уйлары, ул бит инде бу дөньядан әзрәк кенә читкәрәк киткән, моның янында сак булырга дигән. Без икенче калыптан, безнең кыйблабыз икенче. Без инде урамда теге 99-лы булып елмайып йөрмибез. Шулай. Без аны өйгә кайткач елмаябыз, шыркылдап кишеп көләбез. Мәсәлән, мин әле дә истә, мин 2 балам белән өйдә
идәндә кечкенә шакларында тәгәрәшеп көлә идек. Мен аның бит тәгәрәшеп көлә алмыйм, күршеләргә кереп. Ниндидер теге гаилә һәм дә рух кагыйдәләре бар. Анда теге серләреңне сөйләү, ул бит инде шул бик зур теге антрополог, ул инде хәзер инде ул билгеле, хәзер инде шул социумнарда авылда 150, 200дән артык һәм дә менә офисларда булырга тиеш түгел дигән. Чөнки без әйтәм шул ук теге авылның теге ин читендәге сымындагы читенә кем бала тапкан, кем нәрсә эшләгән, кем кая барган, барысын да белеп торабыз. Әзрәк кенә күршеләрен авылларында да беләбез шулай икән, чөнки туганнар бар анда. Әгәр дә инде ул авыл меңгә керә башласа, ул авылның мәгънәсе бетә башлый. Мин мәсәлән ул авылга кайтып елмаеп барам икән, алар беләләр. Бу композитор менә уйлап барадыр әле музыкасын. Ул миңа карата ихтирам. Мең кеше булса, ул мең кеше белми мине. Мин инде ул урамнан барганда уйлый инде бу менәң ширепләре бушаган нәрсә эшләп, ул елмаеп йөри шушындай соры көндә дип. Ул бит мине белмим инде, ул теге ниндидер комедияга музыка язып, я да Дантыларның ниләреннән, теге романнарыннан или теге Хади Такташның Такташ үлде дигән ниләр. Чөнки без үзебезнең кыяфәтебездә күрсәтәбез безнең уйлаганыбызны. Бик тә кызыклы, бик тә кызыклы. Без сез менә туктап калганда Казанга килдек сез. Без фәлсәфәгә кирип киттек тә, онытып калдык. Фәлсәфә кызыграк бит инде. Казандагы нәрсә эшләгәннәрне, нәрсә ашаганнарны, кемнәр дуслар булганнар. Язмыш тапшыргач, без сезнең язмышыгыз турында сөйләшкәч инде, сезнең язмыш илләре япь-яшь кенә Мәсүдәне Казакстанның Казанга китерде. Консерваториягә кирдегез. Консерваториядә инде белем алганнан соң сез тормышыгыз ничек дәвам итте? Казан консерваториясыннан безнең ул вакытларда мен 79 елда биттем. Анда теге распределение дигән нәрсә була инде җибәргәләр. Мин Әлмәткәме, Чаллыгамы китәргә тиеш идем. Әмма теге Жиганов үзе бит инде Казакстаннан, Уральскидан, мин дә бит инде Казакстаннан, әйме, Блат, как Блат. Танышлык. Казанда калдырырга тырышты. Ул мине музыкаль училищеда һәм дә музыкаль училищеда мин 1 ел укыттым. Икенчесе мин инде распределение минем булды Курчак театрына. Ул инде шалтыратып үзе режиссер белән, директор белән сөйләшеп, менә алыгыз, ул бик мөмкинчелек аңарда мөмкин дип, ул талантлы. Шунда мин Курчак театрында эшли башладым. Ничә ел эшләгәнемне белмим, ничектер аннан соң телевидениегә күчтем. Телевидениедә мин звукорежиссер булып күчтем бугай, аннан соң музыкаль редакциядә эшли башладым. Аннан соң мин Казан консерваториясында эшләдем. Һәм 2002 елда булганда, шул элек шундый green card дигән нәрсәләр бар иде. Элек халык теге тырыша чит илләргә балаларын җибәрә иде, бик күп итеп акча сарыф итеп. Безгә шундый мөмкинчелек булды бушка китү. Бушка барып җитү һәм балаларны бушка укыту. Шулай итеп без Америкага эләктек һәм 2 балам да минем бик көчле белем алдылар. Минем инде һәрвакыт хыялым иде урман эченә кирип музыка язып утырырга, миңа беркем шалтыратмасын, берсем нитмәсен һәм дә инглиз телен өйрәнү. Менә мин бик яратам телләр өйрәнергә. Мин инде ул вакытта без укыйдырык чуашлар, марилар, ниләр, мордвалар, мукшылар. Шул вакытта мин әйтәм өйрәнмәгәнмен телләрен, бер халыкныкы менә шул финно-угыр халыкларының, аларның бит искиткеч телләре. Аларда бит дөнья, анда бит инде икенче портал. Мин теге Мәүлид бәйрәмен өйрәнгәндә, миңа инде төрк телен өйрәндем. Чөнки ул минем китап, ул Сөләйман Чәләбинең төрк телендә язылган Мәүлид китабы иде, шуңа күрә миңа төрк телен өйрәнергә туры килде. Һәм дә мин инде үзебезнең, ул инде төрки телләргә керә бит инде, теге башкорт, казак, татар барыбыз да шунда бер Казанда кайныйбыз. Ә монда рус телен өйрәнгәнгә күрә мин беләм, ул теге телләрне өйрәнү ул үзе бер җәннәт. Баш каты эшли. Һәм теге инглиз телен миңа өйрәнү инде ул минем вазифам иде, минем вазгыятым иде. Миңа инглиз телен өйрәнергә кирәк иде, чөнки инглиз теле ул тамагыңны туйдыра торган тел, һәм дә мин хәзер дөньяның кайсы җиренә барып, уртасына, баштауларына менеп бассам да, юлны таба алачакмын. Мәсәлән, без нидә Нью-Йорктан, мин Сиэтлдан Нью-Йоркка очтым, Нью-Йорктан Стамбулга очканда барлыгы 1 сәгать вакыт. Терминалларны алмаштырырга, табырга кайда ул теге ниләр, капкалар, кайда кирип китәргә, Россиягә китә торган. Шул 1 сәгать эчендә мин табырга тиешмен, кая барырга, нинди документлар, анда теге
неләрне үткәрәләр, ашабырга кирәк, самолетларым теге китә хәзер мине калдырат. Баш эшли инде теге авылда җиләк җыярга бара идек, безнең кура җиләкләре күп. Минем анда да баш компьютер кебек эшлидер. Бөтен халык бер җирдә җыеп утыра. Мин уйлыйм инде бу чытырманың теге ягында, урманрак ягында анда кура җиләкләр үсәргә тиеш. Минем шунда җибәрә иде минем баш. Ул безнең шулай Ходай Тәгалә тагын әйтмәк, инде Ходай Тәгалә димен инде космосмы инде Ходай Тәгалә инде ана беркем аның белмибез инде. Шулай эшләгән ки безнең экстремальный ситуация, экстрем ситуацияда баш теге компьютердан да шәбрәк эшли башлый. Таба юлны, җиләге кайда күрәк шәбрәк, аны белә, юлы кайда озын юл. Кемнекедер бит нитеп кала теге, туктап кала, катып кала, югалып кала. Кемнекедер киресенчә ул инде Алар авылда тумаганнар. Кемнәрнеке катып кала, алар авыл балалары түгел. Безнең авылда авыл үзе тәрбиялейн. Үзенә күрә бик мощный компьютерында. Анда шул 150 кешене белергә кирәк, барысың да исемнәрен әйтергә кирәк. Барып анда Әле көтүдән кайта 200 сыр, кайсы кемнеке икән дә беләсең, әле бу сыер шуныкы, бу сыер шуныкы. Капка төпләрендә безнең Facebook'ында теге юл аркылы бөтен авылда булган нинди вакыйгалар үткән, кем нишләгән, безнең яңалыклар лентасы. Гаджет безнең капка төпләрендә анда теге бөтенесе бер-берсенә сөйләп чыга, кем нәрсә булган, ниләрен булган. Авылда авыл үзе күренә, үзе ул космос. Мин авылда туганмын, шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен теге язмышыма. Чөнки авылда тудыгызмы сез? Әлбәттә. Менә Роман эчендә шундый партнерлар. Аннан соң мин Америкада бик яратабыз инде, нигә мин дару үләннәре җыярга яратам. Мин теге индеецлар нинди үләннәр белән нинди дәва иткәннәр мин укыймын. Теге хәзер бит инде телне белгәч мин укый алам. Һәм дә алар белән сөйләшеп нинди дарулар, нинди ничекне нитә алдыгыз дип әйме. Урманга барабыз. Урмандан да ширкиләр, безнең Башкортстандагы кебегендә да ширкиләр бик күп. Ул ширкиләр теге актәнле американнарның яу булып утыралар. Мин басып торам махсус. Бер ширки үтеп китәләр, берсе дә миңа утырмый. Ну, ансы әлбәттә инде билгеле фәнни яктан нигә аның теге кан нинди анда резус факторлар. Резус факторларда нинди форма канның ние? Минеке шул. Ширкиләр яратмый торган. Ширкиләр чөнки без ул якларда biz теге исән кала алган, без анда ширкиләр талаган халык яши алмаган. Без ширки талаган яши халык без яшәп ирәнеп битеп, аннан соң бездән ширкиләр бездән туеп, безгә утырмыйлар алар. Авыл иретә барысында. Шуңа авылда туган соң икән ул компьютердан да шәбрәк эшли космос безнең авыллар. Сез авыл дип менә шуны яратып сөйлисез. Еш кайтасызмы Аскынга, Шлавилгага? Мин һәр елны кайта алмыйм, анда чөнки миңа мин Казанга киләм инде. Мин Казанга килүемнең мәгънәсе минем һәрвакыт монда музыка башкарыла, минем мәкаләләр чыга, минем теге фәнни эшләр. Мин авылга кайтканда миңа тагын мин киләм икән монда. Сиэтлдан мин очам Нью-Йоркка 6 сәгать, Нью-Йоркта мин Истанбулга очам 10 сәгать, Истанбулдан мин очам Казанга 4 сәгать, аннан соң миңа авылга кайтырга кирәк тагын 10 сәгать поездга утырып. Мин бүтән эшләр биткәч, йөгрәм авылга, поездга. Но быел ковид дигән нәрсә минем апам капкаларны бикләп куйды. Америкадагы ковидларны безгә өләшеп йөрмәле дип. Шаяра инде ул китә иде ул мине. Әмма безнең минем вакыт булмады, чөнки музыкадан соң минем шул ниләр китте. Аннан соң мин улымны тапшырдым. Никах булды. Улымны тапшырдым. Менә дигән гүзәл кызга. Мин әйтем, Аллага шөкер. Миннән китте. Күңелле икән малайларны урнаштыру. Шулай. Шулай дип әйтәм, белмим, әлбәттә. Ләкин туй никах вакытында күңелле инде ул. Хәерле булсын. Казандамы өйләндеме? Казанда түгел, ул Камата Маганың Казили исемдәге бер бик матур авыл кызына. Никах ул гырыф гадәт. Анда башың синең тагын компьютер кебек эшләргә тиеш. Кая карыйсың, андагы булган бүтән яңа туганнарның исемнәрен белергә кирәк. Кем анда Чәчәк апа, кем анда Матур апа, кем анда Нания, андагы абзанкалар, аның кем монсы әтисенең, дәвәтисенең, әллә кеменең кеме. Аны бит инде ялгышырга ярамый. Әлбәттә. Аны бит искә калдырырга кирәк. Шундук бер 20 кешенең исемнәрен. Ул никахта каян керергә, ничек чыгарга, анда инде үзенә күрә бер театр. Искиткеч театр.
Менә яулык алып килмәгәнмен әле. Мен кодагый миңа кодагый дигән яулык бүләк итте. Мин аны бер җиргә күрсәтеп йөрдем селкеп. Хәерле булсын, хәерле никах булсын, инде матур итеп яшәсеннәр. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Әңгәмәдәшебез, кунагыбыз Мәсүдә ханым Шәмсетдинова, композитор. Бу көннәрдә генә кечкенә малайын өйләндергән икән, бик хәерле мәшәкатьләр белән йөрисез, хәерле булсын. Америкага килеп урнаштыгыз. Татар хатыны, гаиләсе беләсез, инде ирегез белән балаларыгыз белән күченеп бардыгыз бит инде. Шуннан да чит мөхит. Ул әле 15-16 яшьлек үсмерләр, алар тиз уртак тел табалар яшьтәшләре белән. Моның хәтлекләре бигрәк тә тиз уртак тел таба. Ул вакытта бит инде урта яшьләрдә булгансыз бит инде. Уртак тел табу бу мөхиткә ияләшү авыр булмадымы? Без килеп төштек аэропортка һәм мин анда барганда, без ничек анда Сиэтлга эләктек. Без Сиэтл, минем бердә мин әйтәм, мин сезне алып барам да, чөнки минем исемгә ул инде чакыру иде. Иремне, 2 баламны, аннан кайтып китәм. Шуннан бердә барасым килмәде минем. Улым әйтә, мин ди Калифорнияга барам. Калифорниядә ул бит теге акыллы йортлар белән шөгыльләнүче компьютер кешесе, IT. Кичкенәсе әйтә, Надира әйтә, мин ди Детройт, ул инженер, Детройт ди. Ирем әйтә, Нью-Йоркка барыйк, анда русча сөйләшәләр ди. Минем өчен томан, минем бер каяда барасы килмим. Мин уйлыйм инде миңа ниндидер теге яр шитенә барып, инде Россиягә хоть теге йөзеп кайтырмын дип карыймын картага. Теге картада Надира әйтә, бас, кая барасың киләм. Мин күзне йомды, яптылар күземне. Мин карыйм инде теге Камчатка ягына, шул яктан да Беринг дигән бар бит инде безнең. Шуны мин әйтәм, шуннан булса да атлап кайтырмын дип шул якка бастым. И ул булды Сиэтл. Сиэтлга барганда минем бер генә танышым бар иде, Айдар. Ул да Microsoftта, ул зур җирләрдә эшли. Шуннан мин аңа яздым. Мин әйтәм, без киләбез. Ярый, ди Мәсгуд апа, ди борчылма, бездә яшәрсез беренче көннәрдә. Килеп төштек, билетның билгеле. Килеп төштек. Карасам, ярты аэропортка татар тулган. Карыйсың берсе, кем пляж башласы, кем елмаялар шул хәтле. Сөенәләр килгәнеңә инде мин шундый шаккаттым. Менә кайда мин бер кайда да алай аэропортта каршылыганнары, әле мин алар белмиләр дә мине. Ул инде Сиэтл теге Татарстаннан аерылган. Ул Сиэтлда безнең татарлар яши. Теге вакытында Үзбәкстанга киткәннәр бит инде нидә. Революция вакыт шаукымнарыннан безнең теге интеллигент татарлар, интеллигенты да, не интеллигенты да, кулаклары да, бөтенесендә шундый милләтен, динен сакларга дигәннәр, алар Үзбәкстанга, Казакъстанга, Төркмәнстанга, менә шул якларга, хәтта менә хәзер Әфганстанга да чыкканнар. Нидә Кытайларда шул халык басып торып безне каршы алды. Утыртып алып киттеләр машина белән, һәм дә ул Айдар үзенең теге йортына урнаштырды. Шуннан инде мин ничек дип әйтим, кайгым, ничек ияләшермен икән, ничек нәрсәләр, ул шундук төште. Чөнки алар шундук шаклап алдылар. Нинди тәрбия, нәрсә кирәк, кая барырга, кайдан итәргә, ничектер, һәм дә алар тарафыннан инде финанс бер 3 айга ярдәм. Аннан соң инде киттек. Ә минем инде миңа барганда алар балалар әйтте, мин син музыкаңны язырсың, сиңа эшләмисең, бер нәрсә дә эшләмисең, яз да яз шунда. Хәзер минем улым әйтә, улым улысы Салих, ул инде акыллы йортлар буенча аның, мәсәлән, элекке укыган вакытта аның теге университет квартирасына керергә ярамый, теге ниләр аша керергә кирәк, үзе булмаса. Шуннан Умный дом дип атала инде ул бүгенге көндә. Акыллы йортма. Шуннан ул миңа әйтә, әни ишек янына барды, телефоннан Нью-Йорктан каян шалтырата. Эчендә аның роботы килде. Тегеннән ул робот белән нитә инде, ул икенче шәһәрдән идара итә. Роботы килде, мин куркам бит инде андый роботлардан. Роботы ачты. Монда күренә инде, имештер, ул өйдәге кеше ача миңа. Ул робот ача. Басып тора ул шокет, ничек әйтәләр? Шокетсез. Ямсыз бер нәрсә. Аның бит әле ул шундый шаяра торган, аларның әтиләре дә шаяра, минем әти дә шаяра, аның әтиләренең әтиләре дә шаяра өчен. Шуннан соң теге робот әйтә, "Шәй ичәбезме?" Ул әйтми,
теге роботлар бит шәй эчәбезме, шәй эчәбезме, татарча акцент белән әйтә. Шәй эчәбезме? Чөнки татарлар бит шәй эчәбезме димиләр, шәй эчәбезме димиләр. Шәй эчәбезме? Шәй эчәбезме? Бу да шулай акцентын эшләгән. Шәй эчәбезме? Мин тик кенә инде шыбыртын гына кердем дә кирәк нәрсәне алдында шап киттем, мин әйтәм. Аннан ишек ябылгач эчмибез дидем. Кем белә нишләтер ул терминатор, кем белә. Мен алардан куркам, яңлыш программа басып анда теге ыргакларын тыгып җибәрерләр бер җиреңә. Шуңа нитеп инде минем иң вазифам инглиз телен өйрәнү. Мин инде 50 яшымдан да килдем, инглиз телен итеп мин максат итеп куйдым. Һәм хәзер минем әгәр дә тамагым аш булса, мин тәрҗемә итәргә кирәк, мин тәрҗемәче. Мин профессиональ, лицензированный, лицензия алган мин тәрҗемәче. Һәм дә хәзерге вакытта менә бездә бик күп украиннар әйме. Менә аларның нигәдер руслардан тәрҗемә иттерәсе килми. Мин сразу күкрәк ярып мин татар димен. Һәм дә һәр вакыт ал халыкның Кырым татарларымы, шундыймы татарлары бездә шулай итеп татарлар минем дустым иде, минем әнинең дусты иде. Бүтән җиргә кая барсаң да татар килеп чыганда. Шуңа күрә мин күрәм татар булуы бүтән менә ул Америкада бик җайлы. Татар дип тегене ниңне күрсәтсәң, мин татар. Белмәсәләр белдерәсең кем икәнеңне, кая кем нәрсә. Лишнинде тыгып җибәрәсең инде Шыңгысхан, тем более мин симфония яздым. Шыңгысханын да аннан соң әйтеп китәсең без төрки халыкларының теленнән беләбез, казак телендә әйтә алабыз, тем более мин казакча укыгач инде бер ике сүз кыстыра беләм. Аннан соң төркчә конышмак истиормусунуз, төркчәдә кыстырам. Һәм дә мин бишек киләрен җыйгач, хәзер минем бисмиллам нигә бишек киләре белән ишекләрне ачтыра алам. Мәсәлән, теге Кытайлар бик күп иде, Кытайлар бик күп. 300 мин бишек киен тупладым. Шуларның кайберләрен ятлыймын. Тем более анда Кытайлар булгач, кай вакыт сиңа теге ширатсыз кирип китәргә кирәк, ниндидер кәгазьләрне эшләргә кирәк. Шуңа аларга дисәң ишекләр ачыла, чөнки аларның бишек кие. 2 миллиард Кытай сиңа шушы көйдә бишек балаларын тәбрәтә. Ул бишек киләрен җыю ул миңа бик ярдәм итте. Ничек ди ул мәсәлән ул әйтсә, мин теге Ирланд кешесе, ансына да минем әзер бишек ки, мин Япониядән ансына да әзер минем бишек ки, аның теге Иран кешесе булса Худа хафиз, гарәп булса бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инглишчәсе hello, how are you today? Аларча сөйләшәсең, елмаясың инде, булмаган 32 тешеңне күрсәтеп. Тормыш өйрәтә инде, бөтенсенә дә. Язмыш, сез әйтмешле язмыш алып бара үзенең сикәлтәләре белән матур итеп алып бара. Димәк, Беринка җәяү булса да кайтырмын дип барган Америкада сез инде хәзер 20 еллап яшисез, шулай бит? Мин бару шул Беринг ягына карыйм. Менә минем килен әйтә: "Ай, әни, арадым. Менә миңа кирәк ди, эшемә барыр өчен шундый итеп булсын иде, мин керәм дә капсулага утырам да барам да җитәм эшемә." Мин әйтәм, бу бик яхшы идея. Минем бит инде аның тормыш иптәше, минем улым инде бит шул роботлар, аның космос, аның бүтән ниләрне, аның бит инде хәзер инде хәтта ул авылларга тирис эшләү роботлар, тирисне чистарту роботлары, җайланмалары белән. Ул әйтә, әгәр дә авылларда менә шушы тирис чистарту роботы булырга тиеш, бәрәңге эшкәртү роботы булырга тиеш, кар күри торган иң авыр эшләр бит инде. Һәм дә су сибү. Аннан соң ул андый эшләрне, мәсәлән, ул булырга тиеш айрым хуҗалыкларда, ул теге 200 мең сыерларга түгел, 2 сыерың булса да, 1 атың булса, шулай итеп ярдәм итә торган һәрбер кешенең шундый Татарстан авылларында булырга робот. Һәм дә андый роботларны шулай эшләнсә, ул халык кайтмаячак, китмәячәк авылдан. Ясасын әле әйтегез әле малай. Ну, әйтәм менә яса дип, ул әйтә, анда Америкадан да миллион долларлар бирәләр андый идеяларга. Монда теге ничек дип әйтим? Катлаулырак инде. Монда катлаулырак. Монда финанс ягыннан катлаулырак. Аның бит кызыксыну, дәүләт кызыксынырга тиеш. Яда инвесторлар. Менә шул сорау бирә башладым, Беринг ягына карап, сагынулар булдымы башта? Кайтасы килү? Мин һәр вакыт сагына идем татар телен, әлбәттә юк минем, чөнки үзем белән алып киткән материал. Мин мәсәлән татар каргалысында мин 1000 җыр тупладым.
Мен шуларны эшкәртеп утырам. Мен һәрвакыт инде ул әбиләр, бабайлар инде вафат булганнар, алар минем белән һәрвакыт сөйләшеп утыралар. Аларның сөйләгәннәре мин теге хәрефкә басып утырам компьютерда. Мин татар теленнән аерылмаган, беренчедән. Икенчедән, минем туганнарым белән хәзер инде менә шушы ниләр бар инде, утырдым, WhatsApp нәрсә все. Бөтенесе теге әкиятләрдәге кебек инде, элек бит инде күлләргә карап сөйләшә булган кеше. Хәзер инде аны шул нәрсәгә карап сөйләшәсең. Нидә ул сагыну бара, ул аны һәрбер кешедә, аны чит илгә китсәң дә, чит илгә китмәсәң дә, ул яшьлек балачакны сагыну, балачактагы булган эзләреңне сагыну, балачактагы коялар, шул коялардан ичкән суларыңны сагыну, ул хатирәләрне сагыну, әти-әниләрнең, аларның әтиләре, әниләре. Менә хәзер инде ДНК дигән без ниләр бирәбез инде теге. Ничек әйтәм, кахыр төкрек. Шуннан соң табыла туганнар. Ул туганнар минем бер Америка туптулаймы. Мин хәтта Финляндиядә таптым бер генерал, ул да безгә туган. Biz аптырадык, ничек инде ул генерал анда безнең авылдан анда ничек киләккән. Аннан соң мин инде уйлап эзләдем. Теге фин сугышларында бәлки 18-нче гасырның, 19-нчы гасырның башларында безнең бик матур татар егете китеп, андагы бик матур фин кызына гашык булгандыр бәлки, кем белә, анда шунда торып калгандыр. Һәм дә аннан тагын туганнарым табылды. Мачу-Пучу дигән Перуларда. Менә анда нәрсә эшләп йөриләр инде алар. Ул инде татар сибелгән бөтен дөньяга диләр бит инде. Ансы сибелгән әйме, мен онда белмим инде ул теге көньяк Америка, анда теге әллә мен әйтәм Троцкийга ияреп киттем икән инде бу кеше. Нишләп анда безнең туганнарында ята? Дөнья бик кызык. Дөнья менә шушы кичкенә генә җир шары, һәм җир шарында барыберның 5 туган, 6 туган, 10 туганнарыбызның барысы да анда бар. Аннан тем более теге безнең татарлар, башкортлар, безнең ил халыклары сибелеп туганнарының. Мин тапты тагын менә әле генә Лондоннан бер кыз тапты. Килеп чыкты, минем алар муслим урыслардан дәвәтиләре, әниләре. Миңа алар безнең Башкортстанның туганнары килеп чыкты. Менә димәк, ул якларда минем авыллар киткән. Иделләр, теге Камлар, Агыйделләр, Кора Иделләр буйлап. Инде кичкенә барганнар, моның хәтлегенә су инде. Мин инәймә әйтәйдем, менә ник шунда зур Идел буенда урнашмаганнар. Каша, дин саклап, тел саклап шунда кирип утырганнар инде куышка. Шуңа күрә ул сагыну дигән нәрсә, сагынасың, балаларың кайда, син шунда, син балалар булгач яныңда, ул сагыну андый көчле түгел, әти-әниләреңнең инде сен булмагач аларның хатирәләрен сагынасың, ул хатирәләрне син җирдә анда сыер савып утырып та сагынып була. Әмма теге Хади Такташның мин җир улары трагедиясының ораториясын яздым. Минем тәрәзәдән вулканнар күренә. Мин шунда ул ораторияны язганда Хади Такташның җир уларын мин шул вулканнарга карап яздым. Яза алыр идем микән мин бу тәрәзәдән карап мондагы Күренеш. Бәлки яза алыр идем, әмма андый булмыйдыр. Ул миңа вулкан миңа яз. Илһам биреп торды инде. Илһам бирмәде, үзем аңа илһам бирдем. Вулкангамы? Вулкангамы? Үзем аңа илһам бирдем сез. Вулканга илһам бирдем, мен аңа сөйләдем, Хади Такташның шигырьләрен аңа барып. Янар таулар. Ул вулкан атылса диләр, бөтен дөнья юкка чыгачак дип. Үзе кызык, ул вулкан янында басып тору. Атса бит инде бөтен дөнья юкка чыгачак. Шулай. Кызык бит. Шулай. Сезнең белән сөйләшүгем кызык, ләкин безнең тапшырыгыбызның вакыты шикле кызганыча каршы иптәшегез турында да сөйләсем килгән, ирегез турында сөйләсем килгән иде. Бер-ике сүз белән генә булса да ирем минем бик әдәпле, бик яхшы гаиләдән, ул Кайбышта аның әтисе теге мәктәптә завуч, әнисе бик теге балалар тудыручы педиатр. Анда инде ул Кайбыш тулган, безнең әни таптырган балалар. Һәм аларның дәвәтиләре Мифтах бабай мулла булган, инде советлар чорында теге шулай халыкка хезмәт иткән, мәчетләрдә идәннәрен себереп торып шуны карап инде ул вакытта ярамаган бит инде. Һәм хәзер Кайбышның авылында безнең әтинең фамилиясының
урамнары Бахавиевлар. Benim уларым Бахавиев, Салих Бахавиев, Надир Бахавиев, benim ирем Бахавиев, аларның туганнары Искәндәр Бахавиев, Бахавиевлар урамы бар. Мин бик шуңа сөенәм. Шулай итеп Кайбыш районының түрәләренең шулай ризалашып, авыл халкылары ризалашып, шушы безнең бик әдәпле әни әтиләрнең туганнарының исемен бирүе. Затлы зыялы нәсел булайны, зыялы нәсел. Безнең авылда бар кеше зыялы. Аның bütün авылларның bütün кешесенә исемнәр биреп бетереп була. Әмма мен әйтәм тагын шул ук рәхмәтлемен, чөнки аны бит әле мөмкин иде Ленин урамы, тагын да кемнәр урамы, анда теге нефтяниклар урамы, нидер. Монда ничектер алар шул аларның исемен биргәннәр. Якташларының шушы җирдә туып, шушы җирдә хезмәт иткән, авылга шул күпме балаларын тудырган. Бик дөрес фәлсәфә бу. Күпме балаларга белем биргән, безнең әтинең исеменең күпме балага гомер биргән, әнинең күпме балаларга тудырган. Минем шул үземнең авылга кайтканда минем әти дә бит балалар таптырган. Ул акушерда булган, аны әйтләр, акушерда булган, неврологта булган, хирургта булган, bütün авыл табибы шундый бүтүнсен эшли. Әле дә шул кайткач әтиң минем әниемне тудырган, менә анда һәркем белә, кемнән, кем ничек аларның гомерендә бик кызык дөнья. Рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Сезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен. Безнең менә бүгенге тапшыру ул башкаларына күпкә аермалы булды. Чынлапмы? Күпкә аермалы булды. Ничек дигәндә, гомумән без икенче төрлерәк әңгәмә алып бардык. Безнең белән, сезнең белән тамашачыларыбыз да игътибар биргәннәрдер менә фәлсәфә. Кайбер сорауларга чыннан да җавап юк. Юк таптым, киресенчә, менә кызык. Кызык, сез үзегез кызыклы шәхес. Һәр вакыт сорауларга күп җаваплар булырга тиеш. Шунысы белән дөнья кызык. Шулай. Бер генә җавап түгел дөньяда. Бер сорауга беренче җавап алырга мөмкин сүз дә юк. Рәхмәт сезгә, сәламәт булыгыз. Рәхмәт сезгә, Замира ханым. Сәламәт булыгыз, әле менә шушы вулканнарга илһам биреп. Вулканнарга. Анда тын океан бит. Шартлата күрмәгез инде сездәге энергия. Тын океанга сәлам итәм һәр вакыт кайткач Казаннан, Казанга кайткач Казаннан сәлам алып китеп, анда алып барып тын океанга сәлам итеп Казаннан. Әйтегез, әйтерме? Әлбәттә, шәхсән безнең тамашачыларыбыздан да безнең менә бригадабыз исеменнән дә сәлам әйтегез. Әйтәм, сезнең энергиягыз ташып тора, шуңа күрә бик илһамландырмагыз, ул вулканнарны шартлый күрмәсеннәр. Вулкан шартламасын инде бик каты сәлам итсәң Казаннан да шартлап китәргә мин. Шуңа күрә рәхмәт сезгә. Тамашачыларыбыз сезгә дә зур рәхмәт. Бу кичәне безнең белән булган өчен, безнең белән уздырганыгыз өчен сәламәт булыгыз. Тагын бер атнадан очрашырбыз.